Һорау. Мусафир буларак намаздың сүннәте укылмай тинегез, мәдрәсәлә әйттеләр укыла дип. Мин олы юлга сыгырга ниятленәм, шуга төпсенәм, гафу итегез. Беренчедән, без сүннәт дигәндә был хүзнең эсенә күп төрле намазлар керә ала. Әйтәйек, мәсҗидте сәламләү, тәхият, был да сүннәт. Был нәфил намаз, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям буны кылган һәм кылырга сакырган. Был да фарыз түгел, сүннәт намазларның береһе. Ләкин һез һораган, минең аңлавымса, сүннәттәр ул рәватиб. Рәватиб, ягъни өйлә намазынан алда укылган 4 рәкәт, шунан өйләнән һуң 2 рәкәт. Шунан магриб намазынан һуң укылган 2 сүннәт һәм төнгө намаздан һуң укылган 2 сүннәт. Мана шулар рәватиб дип атала, рәватиб. Буларны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям һәр вакыт укыган. Шул ана шундый намазларга килгәндә, ягъни өйләнән алда 4 рәкәт, шунан өйләнән һуң 2 рәкәт. Шунан магрибтан, ягъни акшам намазынан һуң 2 рәкәт һәм ясту намазынан һуң 2 рәкәт. Мана шуларны уку турасында Пәйгамбәрбездән саллаллаһу алейһи ва саллям килгән көчле хадис юк. Ләкин кайһы бер сүннәтләрне Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям укыган. Мана шуга галимнәрнең был мәсьәләдә 2 төрле фикере бар. Һезгә мәдрәсәлә өйрәткән мәзһәб ул да дөрес. Ул күп Ханафи галимнәрнең җумһурының мәзһәбе. Әгәр кеше укыһа, әлбәттә был дөрес. Ләкин укымаһа, кешеләргә әзрәк еңел буһын өчен шундый фәтва бирһәк, шулай өйрәтһәк, был да дөрес. Шулай кыскасы.